Кырмызга торту турында ойладым. Просто менин bir kotu oşысы келеді. Ошол. Сәлем, 2020 ел шактый котлаулы һәм сәйер ел булды булуын дәвам итә, әмма монда 2020 елны гаепләмәгәндә. Һәм шуңа күрә гел начар тискәре хәбәрләр генә сөйлисе килми, шуңа күрә безнең бүгенге чыгарылышта бары тик яхшы һәм яхшыга якын хәбәрләр генә булачак. Киттек. Street Art рәссам Бэнксиның «Миңа манены күрсәт» исемле картинасы аукционда 10 миллион долларга сатылган. Белгечләр башта әлеге картинаны 4 миллион доллардан алып 6 миллион долларга кадәр бәяләгән булалар. Аукцион нибары 8 минут дәвам итә һәм әлеге картинаны Кытай инвесторы сатып ала. Әлеге картина бу рәссамның шундый зур кыйммәт бәягә сатып алынган бердән-бер картинасы түгел, моңарчы инде аның 12 миллион долларга сатылган картинасы да була. Һәм иң кызыклысы, әлеге рәссамның шәхесе бүгенгәчә билгесез, һәм ул үзенең шәхесен яшерә, һәм бу аңлашыла да инде шуның кадәр зур акча белән эшләткәндә үзенең шәхесен яшерү кулайрак усулдыр. Бәлки ул кешедә түгелдер, бәлки ул ниндидер проект, анда берничә кеше идарә итәр, мөһим түгел. Иң яхшысы кемдәдер яки кемнәрдәдер хәзер 10 миллион доллар бар, кемгә 10 миллион долларның кымача үткәне бар. Шуңа шулар өчен сөенәбез. Сезнең этләр тәрбиясендә үскән сарык бәтиен күргәнегез бармы? Шотландиядә бер фермер үзенең социаль челтәренә 4 эт тәрбиясендә үскән сарык бәтиенең видеосын урнаштырган. Һәм шулай узак вакыт этләр тәрбиясендә үскәнлектән әлеге сарык бәтие аларның үз-үзләрен тотышын кабатлый башлаган. Һәм карагыз, ул нинди бәхетле һәм шат, ул шундый һәм нәтиҗә бу хәбәрдән үзегез тирәсенә бары тик үзегездән яхшырак кешеләрне генә тупларга тырышыгыз. Чөнки сез янәшәдәге кешеләрегезнең үз-үзләрен тотышларын кабатлый башларга мөмкинсез. Хәтерләсәгез, берничә чыгарылыш элек Татарстанда басуларга пестицидлар сибү нәтиҗәсендә күпләп бал кортлары үлүе турында сөйләгән идек. Ставрополь өлкәсеннән 15 яшьлек Никита исемле егет Bluetooth ярдәмендә идарә итеп була торган умарта оясы уйлап чыгарган. Һәм телефонга махсус приложение урнаштырып, оядагы температураны, дымлылыкны килергә була, ә иң мөһиме, берәр көтелмәгән хәл килеп чыкса, мисал өчен кисәк кенә билгеле булса басуларга химикатлар сибәчәкләре, умарта оясын бал кортлары чыга алмый торган итеп ябып куярга була. Ягъни аларында керә алалар, әмма чыгып китә алмыйлар. Һәм әлбәттә инде булар дистанцион рәвештә эшләнә торган әйберләр телефондагы приложение ярдәмендә. Бу искиткеч яхшы әйбер булыр иде, бу күп проблемаларны чишер иде умартачыларның. Һәм иң сөендергәне, мондый яңа әйберләрне яшүсмерләр мәктәп укучыларының уйлап табуы, әмма тагы да яхшырак булыр иде, әгәр дә дәүләт мондый кызыклы уйлап табуларга күбрәк игътибар итсә һәм ярдәм күрсәтсә. Безгә монда көтелмәгән шәп хәбәр килеп иреште. Интертат сайтының баш мөхәррире Рамис Латыпов Россиядәге иң биек кырмыска оясын тапкан һәм аны Россия рекордлар китабында теркәгән. Әлеге кырмыска оясы Кукмара районы Тырыш авылында урнашкан. Ул аны узган елның октябрь аенда ук инде тапкан була, әмма дәлилләр туплау шактый вакыт ала. Һәм менә шулай тырыша торгач, ул үз дигәненә ирешә һәм хәзер безнең Россиядәге иң биек кырмыска оясы, торты түгел оясы, Кукмара районы Тырыш авылында урнашкан булып чыкты. Танылган культовый дип әйтик инде фильмнарның чыгуына билгеле бер түгәрәк дат яки юбилей булганда аларны кире прокатка кайтару традициясе бар бит инде безнең. Һәм тиздән Стэнли Кубрикның билгеле «Сияние» фильмы прокатларга кире кайтачак. Бу минем өчен шундый шәп әйбер, минем өчен генә түгел, гомумән. Чөнки син яратып караган фильмнар чыккан вакытта син әле кичкенә булган булырга мөмкинсең, һәм аларны телевизордан яки компьютердан гына караган булырга мөмкинсең. Кинотеатрда фильмны карау бөтенләй башка хис кичерешләр һәм син үзең өчен тагын ниндидер яңа детальләр ачарга мөмкинсең. Әмма битлектәр киергән тас түгел кинотеатрга барганда. Хәзер иң сөенечле, иң шатлыклы хәбәр. 31 декабрь эш көне булмаячак. 2021 елның 31 декабрь. Әмма бу безгә 2020 елда исән калырга һәм исән сау килеш 2021 елга чыгарга менә дигән мотивация. Шуның белән шул иде. Сезнең белән гүзәл, сау булыгыз. Хәтергә. Ошау. Әмин.
нерсе турында ойлойм мен ошо муравейник не кырмыска торту турында ойладым. Нерсе турында ойлойм дедим, муравейник дегеш. Азыр просто мен кота ошысы келеби бүгүн тебе ошомаган. Все, все болду.